Zere, nişlisin? Kulmek hazırlayayım. Ederse geçtiğin kulmek. Yana yıl bayramına hazırlanam. Eli bizim şırşı bize mi? Ayda tutittik bizerge. Dik. Yulka yulka biz seni sağınıp gittik yıl boyu. Sen tağında matorarak bizelgensin bu yolu. Sen tağında matorarak bizelgensin bu yolu. İnce karlar yağıp ötken bizning ılışlarına. Kubulekler kitirgensin bizneni dostlarına. Kubulekler kitirgensin bizneni dostlarına. Aferin Mevlid apa. Hayırlı günler, hürmetli bizni qarawchi dostlarыбыз. Әбидә qonaqta тапшыруның декабрь санын инде аңлаганча biz бүген чыршы турында сөйләшәбез һәм чыршы бизәячәкбез. Balalar bilen. Әйе, безгә бүген ярдәмгә килергә вәгъдә бирде. Рәхмәт яусын Мәүлид апа Шакирова, ул безнең Казан шәһәрендә яши. Мәүлид апа, исәннәрмесез? Allah'a şükür, elhamdülillah birgenine. Инде алайса нишлибез? Эшне башлыйбызмы? Allah'a tavşırdık. Başlayıp. Әйдәгез. Әбекәй, bu sizin bala şaqtagı oyuncaklar mı? İyi kızım, mine bularını şulay mamıkka tirip vatılması için kuyabız. Yine balalar bilen birge yığılışıp. Siz de bana buluşunuz. Менә чыршыбыз инде әзер дияргә була. Әйме хәзер тагымызны бизәп бетерербез. Мәүлид апа, сез үскәндә менә мондай чыршы уенчыклары бар идеме? Шушындай матур, затлы, пыяла уенчыклар. Biz o'sgan vaqtda anday piyala o'yinchiqlar bo'lmadi. Bizga maktabda o'qigan vaqtda xizmat darsida qog'ozdan tisli qog'ozlar olib qaytalar edi. Shunda mana motor fonariklar, shunday snejinkalar, qor birtiklari, shunday ettirib bizga turli o'yinchiqlar yasaydiryek biz. Anlar endi mana yo'lka bayramında endi yo'lkani bezaganda barisida ilib qo'ya turgan edik. Bunday motor o'yinchiqlar bo'lmadi biz o'qigan chaqda. Unda endi bizning yo'lka biz o'qigan maktabimizda bo'ldi. Bek motor zo'r ettirib motor chirshab qaytib qo'yaydi. Ул шын чыршы булган инде. Шын чыршы. Аның исе хәзердә бurnimda тора. Шу хәтлек. Бик күңелле, бик шатланадыр инде biz балалар, чабышабыз, уйныйбыз, биебез, җырлыйбыз. Шулай. Әбекәй, siz монда шулбырлар ясыйсызмы? Ясыйдырык. Менә шушындый матур кагазлардан безгә дә ясаталар иде. Шул матур кагаздан ясалган уенчыкларыбыз белән biz yolkalarını bizeydirик, balalar. Әмнә сез кагазны буйсыз идегезме? Әллә менә кагазлардан Boyagan vaqtlarыбызda булды. Аннары соң төсле кагазлар чыга башлады. Безгә инде мәктәп директорыбыз, Рәфкать абыебыз безгә алып кайтып бирә иде дә biz шуннан ясыйдырык аннары төсле кагазлардан. Мәүлид апа, уенчыклар. бу 1960 елларда шушылай иде индеме? Ие, шул тирәләрдә инде, шуннан соң да булгандыр инде ул вакытта уенчыклар юк иде. Һәр елны безгә шулай ясаталар иде балаларга. Мәктәптә. Мәүлид апа, анасы менә тагын бер сорау бирим әле. Мөселманнар бит инде яңа елны каршы алмыйлар. Бүгенге мөселманнар һәр хәлдә чыршыда бизәргә ярамый диләр бит инде. Сез бит инде шулай ук намазда. Менә сез чыршы бизәүгә ничек карыйсыз? Мин инде теге бик элекеге кеше булмаганлыктан мин яратам үзем. Намыслы бала чакта шундай күңелле, искә төшә. Бала чакларыбыз, яшьлек елларыбыз искә төшә. Әйе, ул бит инде табыну объекты түгел әйме, чыршы фақат бизә. Ие, шулай. Аннары соң инде үземнең балаларым туды. Аларга менә шулай юлка ясадык инде, заманы шулай булгасын. Аннары ыныкларым китте.
Аннары шулай матур итеп ыныктарыбыз белән менә бергәләп бизей идек. Әйдәгез бизи башлык инде. Әйдәгез кызым, менә шундый матур уенчыклар белән бизәп куйыйк әле элекке вакыттагы шикелле иттереп. Безне инде укытучыларыбыз күчтәнәчләр белән сыйлыйлар инде үзләренең хәлләреннән килгәнчә күңелле буладыр инде, без бик шатланадыр. Конфетлар ул вакытта бик әз иде. Конфет кагазлары белән дә ясый идек без уенчыклар. Шундый күңелле матур буладыр. Иләребездә юк инде, менә шул барысы да мәктәптә була торган иде. Әбекәй, безгә дә конфет кагазыннан уенчыклар ясарга өйрәтегез әле. Ярар кызым, ярар. Хәзер менә без шулай кичкенә вакытта шулай балчыктан, камырдан, аннары соң инде килеп чыкты пластилиннан, шулай матур итеп ясый идек тә конфет кагазына төреп, аны бәйләп куеп, шулай елкага нидә бизидерик елкага. Әйдә, менә хәзер бергәләп ясап карыйк әле. Әйдәгез. Әйе, сезнең белән бергә. Бик матур булды кызлар, рәхмәт сезгә. Менә без элекке вакытларны искә алдык. Әйдәгез кызлар, менә шушы матур мишуралар белән дә матурлап куйык әле без. Әйдәгез. Әйдәгез әле. Әбекәй, Әбу Кыш бабайга ничә яшь? Бу кыш бабайга инде бу бик күптәнге инде бер 75-нче еллардагыдыр инде бу. Һәм дә әле кар кызы да бар. Әйе, аның кар кызы да бар әле менә. Бу Совет заманындагы кыш бабай белән кар кызы. Аларны да куйык. Әйе, аларны да куеп матурлап бизәп. Чыршы матур булсын әле. Балалар ничек сезгә чыршы? Бик матур килеп чыкты. Әйе, бик матур. Әлдерсең әйткәндә идәдә бизәмәгәнбез Мәүлида апа. Ләкин бүген кайткач ничек булса да бизәргә тырышачакбыз, әйме кызлар? Шулай матур иттереп. Мәүлида апа, бик зур рәхмәт, шушындый үзенчәлекле чыршы булды ул, әйме. Инде безне караучы тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Яңа ел теләкләре. Мин яңа елда инде, конечно, бар кешеләргә дә саулык, сәламәтлек телим. Иң беренче сау сәламәт булыйк. Менә шулай матур иттереп яңа елны каршы алып, бергә ил көннәребез тыныч булып, яшәргә насыйп булсын, саулыкта, сәламәтлектә һәрберсенә дә уңышлар телим. Менә балаларга бигрәк тә инде хәерле теләшкчаларга. Амин. Укуларында зурдан зур уңышлар, сезгә эшегездә зурдан зур уңышлар телим. Балаларыгызның игелеген күреп, рәхәтен күреп, тигезлектә яшәгез. Амин. Барчабызга да. Якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән Кыш бабай сезгә күп күчтәнәчләр алып китсен балаларга бигрәк тә. Тәмле конфетлар, шоколадлар, бүтән бүләкләр инде. Әйе. Рәхмәт Мәүлида апа, сезне дә якынлашып килүче яңа еллар белән исәнлек, саулык, барчабызга да исәнлек, саулык иң мөһиме шул. Әйе, хәзерге вакытта бик кыйммәтле әйбер. Шулай. Әйе. Яңа еллар белән сезне. Яңа ел белән барыгызны да саулык, сәламәтлек булсын. Килүегезгә зур рәхмәт. Рәхмәт.